Фәкіріңден әсіздірмейші яшілік ғұмырым өте. Көңілім бірде қартаймай, қамандан үйдір күте. Қартаямын ісім жүрек, маңғайлар сырлансады. Үтті яшілік сүлерлік деп жырларда жырлансады. Әлфия, Әлфия Абзалова нендерек әні еді? Ол бит гіл гастроллерде ерген, саны гіл сағынғансыздар, шуай бет? Гіл сағындық, ең яқшы әні еді. Біздің үшін, балалар үшін ең яқшы әні, ең яқшы әби. Как говорится. Сіз театр училищесінде оқыдыңыз бит, шуай бет? Оқыдық, иә. Нишләп актриса болып кетмедіңіз, Әлфия? Мен әзірек әні білән эшләдем. Яны концертларында, шуай бет? Әйе, лекторияда эшләдем. Нишләп җырчы булмадыгыз? Белмим, әнинең теләге булмады. Иң башта, аннары гына әни әйтәйде. Пенсияга киткәч, менә үзең кара, синең, конечно, андый талантларың юк дип әйтәйде. Нигә алай әйтте инде? Җырлатты бит үзе ул сезне. Җырлатты. Ул вообще ошады аңа минем җырлавы. Әйе. Но ул әйтте. Или бул минем шикелле ялдыз, или жүрмә. Менә мин шуңа күрә жүрмәдем. Америка китүгез ничек булды? Без эшләдек анда. Кем булып? Сез кем булып эшләдегез? Минем ирем представитель Татарстана булды анда Америкада. Әйе. Менә шул торговый представитель Республики Татарстан в Соединенных Штатах булды. Сез анда эшләдегезме әле? Эшләдек бергә, мин Сездә. эшләдек, балалар карадык. Мин карадым балаларны, оныкларны. Минем 4 оныгым бар, Аллага шөкер, әнинең 4 оныкчыклары бар. Хәзер нишләп кайттыгыз, Зөлфия? Безнең бетте командировкага. Командировка бетте. Мин менә уже 2 ел ярым без Казанда. Кайда торасыз менә шунда, менә нигез торган? Әни белән тордык. Әйе. Аннары менә хәзер. Монда кайда эшлисез? Пока эшләмим, әни артыннан карадык бит, апа белән бергә. Менә мемуарлар язарга телим дигән әйбер мин ишеттем, аны ничек башлыйсыз? Кем булыша сезгә? Ничегрәк каян табасыз материаллар, ничегрәк ул? Хәл ителә. Безнең материаллар, руслар әйтмәкче, ну как говорят по-русски, с миру по нитке будем собирать. Кем Әлфия по турында белә бит? Ну конечно, үзебез балалар булгач без, үзебезнең фикерләрне, үзебезнең белгән әйберләрне сөйлибез. Алла бирсә, апа, мин, бөтен гаиләбез, аннары инде дуслары, артистлар. Менә, конечно, планнарда булдык Хәниядә. Ниндидер үзенең бер главасын языр дип уйладык. Ну, күрәсез, Аллага Тәгалә кулында бөтен нәрсә. Бу мемуарларны кем язачак, бер язучы ярдәм итәме? Ярдәм итә. Кемне сайламак? Батулла. Батулла абый. Кайбер Салават. Казим Надирович та бик оста, ул белә. Әни турында тоже әз түгел. Мин уйлыйм, шулай бөтенебез ничектер редакцияны эшләрләр, белмим, така аның турында уйлаганыбыз юк. Балаларыгыз нәрсә белән шөгыльләнә? Балаларыбыз бәләкәй кыз Мәскәүдә, олы кызым Америкада, Иделия менә. Иделияме? Субханалла. Иделияны күргәннәр дә бар икән. Бигрәк матур кыз. Беренче внучкасы. Менә шулай. Уңышлар телибез сезгә. Исән сау булыгыз. Сезгә рәхмәт. Аллага тапшырдык. Ярый, рәхмәт. Сау булыгыз.